Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шәһәргә алып барырга туры килә. Подсолнухи һәм Рябинка микрорайонда яшәүчеләр балалар бакчасы булмаудан зарлана. Сабырлык бетте һәм өмет тә юкка чыкты. Яңа шәһәрнең 7-25 йортында яшәүчеләр үз акчаларына трактор ялларга мәҗбүр. Бүген иртән ГЭС бистәсендә җитди янгын булды. Ут чыгу чыганагы 8-24 йортының 4-нче катындагы бүлмәдә була. Гадәттән тыш хәл вакытында анда кешеләр булган, кызганычка каршы зыян күрүчеләр дә бар. Янгын урынында минем хезмәттәшем эшләде. Бүген Эльмира Садриева су тамган тавышка уяна. Ханым әйтүенчә, ул нәрсә булганын шунда ук аңламаганы. Беренче фикер аның фатирына өстәге күршеләрдән су ага, ләкин коридорга чыккач ул көчле янгын исен сизгән. Я говорю, сейчас я пойду узнаю. Ну, бывает часто, то туалет там прорвет в горячую воду, то еще что. Выхожу в коридор, а там смотрю, шланги протянуты, пожарники ходят. Но я сразу поняла, что пожар. Я за ними следом. Урынга ушыгыч рәвештә янгын сөндерүчеләр, медицина һәм полиция хезмәткәрләре килә. Я застряла, потому что машина мне не дают проехать. Видимо, случилось что-то, какое-то ЧП, что-то возгорание произошло. Я оставила машину, отлучилась. Потом, когда я вернулась, уже машины стояли. ГЭС бистәсенең 8-24 йортында яшәүчеләр әйтүенчә, күптән түгел аларның подъездында ремонт ясалган. Ә хәзер стеналар һәм түшәмнәр кара төскә керде дишаллар. Зыян күрүчене исә медицина учреждениесенә алып китәләр. Диспетчер пультына янгын турында хәбәр иртәнге сәгать 9 йортыда килгән. В результате пожара спасен гражданин 1962 года рождения и пострадала гражданка 1991 года рождения. Площадь пожара составила 16 квадратных метров. Бу хәлнең барлык нечкәлекләре әле ачыкланмаган, ләкин янгынның башлангыч сәбәбе ут белән саксыз эш итү булырга мөмкин. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәһәргә алып барырга туры килә. Подсолнухи һәм Рябинка микрорайоннарында яшәүчеләр үз районнарында балалар бакчасы булмаудан зарланалар. Алар әйтүенчә, план буенча 6 балалар бакчасы һәм 1 мәктәп булырга тиеш, ләкин алар чынлыкта төзелмәгән. Давай почитаем эту книгу. Кечкенә Арина әлеге балалар бакчасына йөрми, кар һәм бөкеләр аркасында 29-нчы комплекста урнашкан мәктәпкәчә учреждениегә барып җитүе авыр. Иртән юлга 40 минутка кадәр вакыт китә. Детские сады, они тоже по своему режиму, желательно до 8 утра детей привозить. А мы физически не успеваем их туда привезти. Естественно, воспитатели ругаются, потому что нарушается режим дня у детей. Әҗмәкәйнең иске өлешендә Миләшкәй балалар бакчасы эшли, әмма ул балалар белән тулы, шуңа күрә анда кабул итмиләр. Чтобы поставить на очередь ребенка в сад, мне пришлось указывать место жительства родителей в 39-м комплексе. Это очень далеко. Җирле халык сүзләренчә, Чаллыда да барлык мәктәпкәчә учреждениеләрдә авыл пропискалары булган балаларны кабул итәргә әзер түгел. Моннан тыш аларның җәмәгать транспорты юк. Бу да хәлне катлауландыра. Халык Тукай районы администрациясенә һәм Татарстанның бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкиләне берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән. Алар Әҗмәкәй авыл җирлеге хисап җыелышында җитәкчегә сорау бирергә булган. Аларга Подсолнухи микрорайонның җирләре Чаллы шәһәре милкендә булуын аңлаттылар. В сельских районах это не так быстро делается. Поэтому у нас на очереди пока вот мы планируем строительство школ, потому что Малая Шельня уже давно этот вопрос поднимает, нету школы. Вот. Делаем сейчас геологию и изыскание на земельном участке. Земельный участок уже определен, там тоже, но сейчас проектируем. Шулай ук иске Йырыклы авылында да мәктәп юк, шуңа күрә балалар бакчасы төзелешен көтәргә туры киләчәк, диде Тукай районы башлыгы. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Сабырлык бетте һәм өмет тә юкка чыкты. Яңа шәһәрнең 7-25 йортында яшәүчеләр үз акчаларына трактор ялларга мәҗбүр була. Барысы да юлны һәм парковканы кардан һәм боздан чистарту өчен. Шулар әйтүенчә, алар соңгы тапкыр махсус техниканы узган ел күргәннәр. Бу урында алар безнең төшерү төркеменә сөйләделәр. Фуат Шакиров ишегалды җыештыручысы түгел, әмма һәр көнне ул кар җыештырырга чыга. Аның сүзләренчә, ул керү юлларын һәм тротуарларны боздан чистарта. Иртәнге намазга тору белән тәрәзәгә карыйм мин. Намазны укыйм да чыгып китәм. Иртә белән булса да, кич белән булса да чыгып
жиыштырып турам. Өзүбүздүн подъездда менин турган жерлигимде Fuat Shakirov'ni 7-25 yurtı halkı еш күрә, әміне идарәші компаниядан махсус техниканың соңгы тапкыр кайчан булганын хәтерләмиләр. Ишек алдыннан машина белән чыгу кай вакыт мөмкин түгел, машина карда батып кала дип зарлана 7-25 йортында яшәүчеләр. Мен хәтерләмим кайчан чистартканнарын. Бердә күргәнмен чистартканнарын. Бердә күргән юк. Менә уже машиналар белән йөреп булмагач, уже менә машиналар янында бата башлагач, уже менә том белән җыелып, үзебезнең шуттан акча җыеп, трактористка түләп, үзебезнең шуттан чистарттырабыз менә. Шуңа күрә 7-25 йортында яшәүчеләр барысында үз кулларына алырга карар иткән. 1 сәгать эчендә алар юлны чистартырга трактор яллау өчен кирәкле сумманы җыйганнар. Активистлар машиналарның ишек алдында вакытлыча тукталмавын, эшнең максималь нәтиҗәле булуын күзәткән. Шул ук вакытта чалда кабат кар ява. Чаллар коммуналь хезмәтләр эшен кабат башкарырга туры килмәс дип өметләнә. 7-25 йортында яшәүчеләр тулысынча алмаган хезмәтләр өчен дә түләүләрен хәбәр итте. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Узган ел якынча 3500 пар никахлашкан, аларның 124 махсус хәрби операциядә катнашучылар. Мондый мәгълүматларны ЗАГС идарәсе башлыгы Равилә Зарипова җиткерде. Парларны теркәүнең иң югары ноктасы июльгә туры килгән, иң популяр булмаган ай исә май булган. Тулырак алдагы минутларда. 2023 елда Чаллыда чит ил кешеләре белән 92 никах теркәлгән, алар арасында 23 ил халкы бар. Иң өлкән кәләшкә 78 яшь, кияүгә 84 яшь. Моннан тыш узган ел шәһәрдә 5400 бала дөньяга килгән. Яңа туган балаларның 52% малайлар, 57 Чаллы гаиләсендә игезәкләр туган. Самыми популярными именами для детей, родившихся в России в прошлом году, стали София и Артем. В нашем городе многие годы подряд самыми популярными именами у мальчиков становятся Тимур и Амир. Третье место у Марка. У девочек бессменный лидер последних лет София уступила первенство Амине. Затем следуют имена Амелия и Эмилия. Исегезгә төшерәбез, Россия Федерациясе президенты Владимир Путин указы белән 2024 ел илдә гаилә елы дип игълан ителде. Есть хорошие возможности и у муниципалитета, и у трудовых коллективов, и у наших общественных организаций уделить внимание, поддержку молодым семьям, которые работают в сфере реальной экономики, я имею в виду трудовые династии. Узган ел шәһәрдә 135 пар юбилярларны хөрмәтләделәр. ЗАГС идарәсе башлыгы сүзләренчә, икенче ел рәттән аерылышулар саны кими. 2023 елда иң кыска никах 2 ай гына дәвам иткән, иң озыны 62 ел бергә яшәгәннән соң өзелә. Лилия Гатина, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. ПАО «Акибанк». Выгодные кредиты на улучшение жилищных условий для семей с детьми. Подробности по телефону 8 800 125 42.